Син сәләт иңнәрен ел сайын билгелисең. Һәрбер сәләтлегә алга барыр юллар төзисең. Сәмрух кышы яклый, җил давылдан саклый. Аның артыннан иергән очыр канатсыз калмый. Иң сәлкеш әйдаман, иң яхшы җыр һәм алан. Аларның сәләтеннән дустым калырсың хәйран. Кичәдә Сәмрух кышы сәләт иле күгендә. Сәләтнең йөрәге ул яклаучысы мәңгегә. Алай гына да түгел терәк ул сәләтлегә. Сәмрух кышы рәхим итеп безнең сәхнәгә. Ымтылдыр зур үрләргә, ачыксыз киңлекләрне. Бары тик яхшылыкка ашкындыр йөрәкләрне. Шуны истә тот дустым, быел җиңе булмаса. Кәеф төшмәсен бөрү борчылуга сабышма. Синең елда елың бар үз-үзеңне акларга. Лаеклы булуыңны бик тиздән исбатларга. Синең беләм җилпеп канатны, күкне гизеп киттек югары. Кышлар үтеп каршылык язны. Сәмрух кышы, безнең Сәмрух кышы. Сәмрухта җиңәр өчен кирәк күп тырышырга. Үз өстендә эшләргә омтылырга яхшыга. Хыял тормышка арсын күтәрер биеклеккә. Иң булырсың сәләтнең киңлегендә. Сәмрухтыкка премия, бердән бер бар дөньяда. Оскар урынына Сәмрух сырый Ди Каприода. Бүген тәүге кичәдә куллар катырак чапсын. Сәмрухның сүнмәс даны бар галәмгә яңгырасын. Бик күп еллар үткәчтән шикәрнилар картайгач. Сәләте безнең даны бар дөньяга таралгач. Беренче кичә безне сагынып искә алырбыз. Сәмрух тәүге очышын йөрәкләрдә сакларбыз. Тик ни генә әйтсәң дә бүген кичә беренче. Әмма алдагы көндә 100нче һәм 1000нче. Бары Сәмрух кышының канатлары талмасын. Сәләт Сәмрух исеме бар галәмгә яңгырасын. Синең беләм җилпеп канатны, күкне гизеп киттек югары. Кышлар үтеп каршылык язны. Сәмрух кышы, безнең Сәмрух кышы.